Йорт ишегаллары биләмәләре торышы Зәй районы җитәкчелеге контролендә. Узган җомгада башкарма комитет җитәкчесе Илнар Хафизов шәһәрдә йорт ишегаллары биләмәләрендә йөреп, аларның торышын карап чыкты. Әлеге уңайдан комиссия составында шәһәр башкарма комитеты җитәкчесе Антон Петров, торак-коммуналь хуҗалыгы һәм төзелеш идарәсе, идарәче компания һәм торак милекчеләр ширкәтләреннән вәкилләр бар иде. Җәйге сезон башлану уңаеннан алар барсы да велосипедларда иде. Комиссия рейд барышында ишегалларында үлән чабылу, кече архитектура формаларын урнаштыру, балалар мәйданчыкларына ком китерү, скәмия урналарының буялган булуына игътибар итте. Вот в течение недели, допустим, все скамейки, урны там, где надо, значит, все детские площадки должны быть покрашены. Рейд барышында кимчелекләр әйтелеп, аларны бетерү бурычы куелды. Бу эш алга таба да дәвам итәчәк. Шул рәвешле, атна саен шундый рейдлар оештырылачак. Болардан тыш, Безнең ишегалды Президент программасы старт алды. Бу уңайдан төзекләндерү эшләре сентябрь аена кадәр дәвам итәчәк. Рәзимә Кашапова, Люрия Казамарова, Татарстан хәбәрләре.